Ошо көндәрдә Күгәрсен районының Дауыт Кайып авылында республикабызда игълан ителгән гаилә елына карата мәртәбәле сара булып узды. Дауыт Кайып авылыннан чыккан Яхшыбаевтар нәселе үзләренең тамырларын барлау, гаилә ара туганлык ептәрен ныгыту максаты менән шәҗәрә байрамын узгарды. Очрашуга кайткан тугандар тәү башлап авыл зыяраты янында йыелышты. Тереләрнең кадерен, үлгәндәрнең каберен бел дигән әйтем бар. Кан кардәшләрнең каберләрен күреп, уларның хөрмәтенә арнап дугалар укытты Яхшыбаевтар. Дауыт Кайып авылы мәсете муллаһы Ишмөхәммәд Арысланбәков тугандарды бергә бердәм булырга чакырды. Туган якты онытмай кайтып йөрегез дине ул ут сыгышында. Шәҗәрәгә йыелгандар авылның йөдек кашына әверелгән Абдулла Хажи исемен йөрткән авыл мәсетендә ситләп үтмәнеләр. Мәсет бинаһында имен-аман тормыш, тугандар кадеренә арналган дугалар яңгыраны был көндә. Артабан оештыручылар бар туган томасаны авыл уртаһында урынлашкан обелиск янына йыйды. Әйтергә кәрәк, вакытында был тактаташты төзү эшендә тау башлап Яхшыбаевтар башлап ебәрә. Эштәре уңып сыга, авыл халкы менән бергә матур хәтер ташы булдыралар. Сараның төп өлеше авыл янында урынлашкан Акланда дәвам итте. Һәр ерен урынына yetkirib эшләнгән байрам табынында аш-һыу, балалар майдансыгы, сәхнә, ял итү урындары хозурланган. Менә без бит инде очрашырга биләштек тә менә кыш көне январда. Тере сакта балаларды менә нитеп таныштырып, без күмәк авылды оештырган безнең Яхшыбаевлар. Шуннан шәҗәрә эшләнек инде. Авылда 1700 где-то 95 ел дип язылган официально, ул инде алдарак булган. Шуннан туганнар безнең фамилия кайдан килеп чыккан Яхшыбаев. Менә монда Яхшыбаевлар шәҗәрә дип яздык. Монда оештырган Кайып Тайлаков дигән, шуннан аның улы Ягафәрдән 4 ел булган. Алтынбай, Яхшыбай, Намазгол, Кибербулат, Карабай дигән булган. Менә булар. Яна шул 5 фамилия безнең авылның ярты авыл шулар. Алтынбаевлар бар, Яхшыбаевлар бар, Намазголовлар бар, Алтынбаевлар бар, Карабаевлар бар. Авылды башлаган эшләр. Шуннан инде менә бу Яхшыбаев Улатайдың инде, прадедтер инде, Дәүләт Гәрәйтергән улы булган. Дәүләт Гәрәйдән тагын 5 улы булган. Шул 5 улының икәүһенең ошында ялында ниләр инде, нәселләре. Барына рәхмәт килгәннәргә. Менә язылган бит. Тарихыңды онытма, тамырыңды корытма. Без дә шулай тырышабыз. Менә бер карттан без хәзер где-то Мемондахананың 500-дән артык. Безнең нәсел. Фамилия югалмай. Әле шугаса туып яталар. Бер айлыклары бар әле шугында, 2 айлыклары бар. Онытмайык бер-берне, таныйык. Шул балаларга безнең хамак шулай оештырып очрашып торырга кирәк. Менә бу хәзер бит китте. Организация кругом. Авылдашлар үткәрәләр. Менә без инде шул Яхшыбаевлар дип, бөтенләбендә шул Яхшыбаевлар дип. Шәҗәрәһен барлаучылар һәр бере үз гаиләләре менән, тугандары, якындары менән таныштырдылар. Байрам көн дәвамында барды. Һәр кем үзенең яңа очраткан агаһын, апаһын, устаһын, хылыуын, инәй улатайдарын күреп куанды. Улар якындан танышып аралаша алдылар. Йомгаклау һүзендә тагы 5 елдан нәк ошо урында йыелышырга һөйләште Яхшыбаевтар. Бүгінгі йылышуының мақсаты біздің балаларыбызды таныштырып, келесәктә бұға хәтлі біздің ата сәбәләрібіз қатышып, матур итеп яшәне һәм шуны дәвам итү, нәсел сылбырын үзмәйенсә тугандарыбыз, балаларыбыз һәр вакыт очрашып, кәрәк сакта бер-беренә ярдәм итеп яшәргә язган дигән форсатта оештырылган Сара килеп сыкты, Аллага шөкер, чөнки бүген бөтен тугандарыбызды күрдек, куандык, уларның балаларын күрдек, кияү килендәребезне күрдек. Бу хәтле телефон аша гына һөйләшкән булһа, хәзер инде үзләре белән танышып, һәммәһенә һөйләшеп, матур итеп байрам өстәле артында йырдар йырлашып, бер-береннән очрашуга бик шатбыз. Бүген инде безнең яңлышмаһам 300-дән артык балалар менән йыелгандыр тугандарыбыз. Һәммәһендә байрам концерты булды. Балаларыбызга
ойын майдансықтары ойыштырылған, күн дә матур булды. Безнең ойыштыручылар, безнең мына Сүлейман абзый, Райл абзыйлар белән бергә без ничектер осрашып, шундай тәкъдим керткәйнек. Бәлки без бер-беребезне беләбез, балаларыбызны ла осраштырабыз дип, һәм шул идеябызны тормышка ашырып, бүген мына бик матур фәһемне осрашу килеп сыкты. Ойыштыру мәлендә инде кәңәшләшеп ойыштырдык, һәр ике атна һайын осрашып тордык, пландарыбызны бер-беребезгә һөйләп, һәүтемсә тормышка ашырып инде, бүген көндә мына әле күреп торган матур байрам ойыштырдык. Бұл осрашу инде безнең быелгы гаилә ялы ында ойыштыру бик мәртәбәле булды. Тагын бер тапкыр кабатлап әйтәм, нәселләр сылбырын дәвам итү, балаларның ошай осрашып бергә йырлап, бейеп, күңел асулары, ике туган, өч туган тугандарыбызның осрашуы ошо безнең гаилә ялында бик матур фәһемле булып калыр дип шанста калабыз инде. Тагын осрашырга без инде Алла берсә 5 елдан осрашырбыз дип оештыру комитеты менән тагын шундый пландар менән хушлаштык.